Сіз еңліқлар шарылышын қорайсыз, студияда Алина Валиева, есенімсіз. Шалыда күн күріші газы шартлауы болды, бірнеше кіші зиян көрден, әлек болушыларда бар. Илді халық саныны олу дәуам етем, ол яр шалыдам нешігі ұйыштырылған. Узғаны кеші шалыда құтышқы үші шартлау болды. 48-ден 20 адресі бойынша орнашқаны тұрақ үйірттам газ шартлау толысынша 5 фатерны юққа шығарды. Кішілер жемірек деварлар астында қалды. Шартлаудан соңы бірінші минутларда орынға біздің хабаршыбызда шықты. Шартлау 8-ші фатырны шулайғы 4-5 қотлар арасындағы қотламны жемірген, оның долқындарын күршідегі йортларда яшаушилер дә сезген. Олардың сөзлеріне қорағанда фатырларда тәрәзәләр сілкінген. Дивар ватықлары дистелер метрға үшқаны 5 қотлы йорт қоршында бірінші һәм екінші қотларда пиялалар ватылған. Взрыв услыхали. Обалдеть, мы прям подпрыгнули, я думала, салют или что-то где-то. Вот как будто эта пушка стрельнула. Вот есть же такой вот глухой звук такой. Яқындағы кибетлерді зиян көрген, шартлау долқынынан биналарда пиялар ватылғаны, түбе жемірілген. А насколько сильный взрыв был? Ну вот по-вашему, насколько громкий хлопок? Хорошо. Киоск подпрыгнула. Выскочили сюда, на дороге было вообще просто ничего не видно. Дым, задымление такое. Ну и все, а дальше уже понять не можем. Или в автобусе что-то взорвалось, или что. Удар был такой, я говорю, что у нас тут все подскочило. Вон же до такой степени аж потолки обвалились. Урынға тез орада барлық махсус хезмәтләр шықты. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре беренче чиратта коткарлау операциясын башлады. Җимерелгән фатирлардан 4 кеше чыгарылды. Шул кичтә шартлау урынына Татарстан премьер-министры Алексей Песошин һәм республиканың сәламәтлек саклау министры Марат Садыков, шулай ук республиканың гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хабибуллин килде. Фаҗига урынында шәһәр мэры да булды. Мы подготовили городскую гостиницу Open City, организован горячий ужин, организован автобус. По прилегающим подъездам, по 10 и по 12 подъезду мы решение примем после того, как будет полная ясность в части технического обследования. 42 елғы 5 қотлы панелі йорт авария халінде деп саналмағаны біріншілі версия газ жиһазларын файдалану қағидаларын бұзу. Жерлі халық сөзлеріне қорағанда ул 1 ай элек ремонтланған була. Шоулар шоу хәлендә бәхеткә шартлау вакытында күпләр өйдә булмаган. Шартлау нәтиҗәсендә бер шолылы халәк булды. Гадәттән тыш хәл урында тикшерү дәвам итә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шартлаудан соң икенче көнне урында махсус хезмәтләр эшләвен дәвам итә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һаманда җимерелгән диварлар арасында эшли, урам себерүчләре җимерекләр белән булган территорияны тәртипкә китерә. Иртән фаҗига урынында шәһәр хакимияте вәкилләре булды. Алар газ шартлау факты буенча нинди эш алып барылуы турында сөйләделәр. В эпицентре произошедшего работает Следственный комитет с экспертами-криминалистами. После того, как они примут решение о возможности нахождения экспертов-строителей и проектировщиков, будут проведены соответствующие технические обследования и принято решение о возможности восстановительного ремонта либо разбора. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре урында төн буе эшләде. Әле хәзердә алар һаман шүпчар өемнәрен аралый. Аларга ярдәмгә битараф булмаган эшоллар килде. Всегда готовим здесь и чай, и кашу, и на обед будет картошка с мясом, на ужин будет макароны с мясом. И завтра мы будем здесь. Мы готовы круглосуточно. Для нас погода не играет роль. Татарстан урамында җимерекләр арасында көн буе хәрәкәт ике якка да ябылды. Билгеләп үтәргә кирәк 5 катлы йортның җимерелү куркынычы юк. Шуңа күрә күрше подъездларда яшәүчеләр үз фатирларында яши. Аларның подъездларында газ, электр һәм җылылык белән тәэмин итү системалары сүндерелмәгән. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 176 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 26 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 26 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 29883 очрагы билгеле. Аларның 24748 терелгән, 112се узган тәүлектә.
8 ноябрга кадәр халык санын алу кагазлары сорауларына мөстәкыйль рәвештә дәүләт хезмәтләре порталында яки күп функцияле үзәкләрдә җавап бирергә мөмкин. 18 октябрьдан 14 ноябрга кадәр халык арасында сорашы белешүнең электрон халык санын алу кагазлары шул ук сораулар исемлеге белән тәэмин ителгән халык санын алучылар үткәрәчәкләр. Халык санын алуны шулай ук якындагы стационар участокларда узарга мөмкин. Җан исәп мәсьәләләре буенча, кайнар элемтә телефоннары буенча 8дән кичке 5-кә кадәр экран күрсәтелгән телефон номерлары буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шалуда Беларусь аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе ачылды. Шәһәрдәшләр өчен Беларусидан килгән аяк кием уңайлылык һәм сыйфатны билгели торган код булып тора. Бу юлы күргәзмәдә нәрсәләр тәкъдим ителәсен алдагы материалда күрә аласыз. Аяклар шешену, киң табан, буыннар авыруы, аякларында проблемалар булганнар аяк киемнәре сайлауның кыенлыгын бик яхшы белә. Шуңа күрә Беларусь күргәзмә ярминкәсендә сайлау өчен модельләрнең киң ассортименты тәкъдим ителә. Алар арасында шнурлы, ябыштыручылы, ортопедик табанлы һәм башка күп төрле аяк киемнәр бар. Я уже 3-й раз прихожу, покупаю белорусскую обувь. Очень удобная, очень практичная, крепкая. Надо выбирать, так-то удобно, да? Тәҗрибәле консультантлар төрле үзенчәлекле аяклар өчен аяк кием сайларга ярдәм итә. Күргәзмәдә Беларусь җитештерүчеләренең хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә аяк киемнәре бар. Барлык модельләр немец технологиялары белән эшләнгән. Модельный ряд представленный подходит для людей как с высоким подъемом ноги, с широкой голенищей, с выпирающей косточкой. Подошва на полиуретановой основе хорошо амортизирует, тем самым снимая нагрузку с позвоночника. Күргәзмәдә төрле акча мөмкинлеге өчен табигый материаллардан яки эко-теридән эчке ягы табигый мехтан яки йоннан эшләнгән аяк киемнәре тәкъдим ителә. Җылы һәм сыйфатлы аяк киемнәре сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә 31 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Біз сіздің есігізге төшерәбез. Вакцина авыру юқтырдан бірден-бір ышанычлы сол прививка ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгыздан саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Только с 26 по 31 октября выставка продажи белорусской обуви из натуральной кожи. Мужские и женские коллекции осень-зима. Ждем вас в выставочном центре «Экспо Кама».